то, чем мы занимаемся, нравится людям. И это находит признание мировое. Бұрынғы Бұлғар шәһәрін зия утрау шәһәрчеген тұрғызу уникаль мәдәни мирас объектларын ЮНЕСКО-га кертү 10 ел дәверендә яңарыш фонды башкарган хезмәт халыкның рухи яңарышына китерде дип башлады сүзен Минтимер Шәймиев. То, что мы занялись последние десятилетия именно в соответствии с уставами ЮНЕСКО, а это направлено только на исполнение высоконравственных задач. Огромное вам всем спасибо, что и у нас с вами получается это. Иной раз не верится. Бүген Кремль залында әлеге зур эшкә өлеш керткәннәрнең кечкенә бер өлеше генә иде. Төзүчеләр, архитектор, реставратор, фәнни хезмәткәрләр, Болгар, Зөя, Казан Изгана иконасы соборын торгызучылар һәрберсе рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бадрутдинов Динар Альбертович. Как сегодня Минтимер Шарипович сказал, этот фонд и этот проект, он зажигает на самом деле сердца. Бұл біздің үшін бек зор жауаплылық, һәм бұл ішті қатнашу біздің үшін инде зор ғарурлық. Безусловно, награда. Біз Зиядә музей комплексын булдырдык. Әлбәттә, хезмәтеңне шулай югары бәяләү бик мөһим. Бу яңарыш фонды белән берлектә яңа үрләр яуларга илһамландыра. Минтимер Шарипович белән бер ел элек очрашкан идек, күрешкән идек. Һәм озак кына шундый әңгәмә булды безнең шушы мәгариф өлкәсендә. Мин бик горурланам, бүгенге көндә зур мәктәпләр төзелде, балалар бакчалары ачылды. Тарихи һәйкәлләрне торгызудан тыш яңарыш фонды адымнар мәктәпләрен төзү буенча зур проектында тормышка ашыра. Бүгенге тантанада моңа зур өлеш керткәннәрне тәбрикләделәр. Я хочу сказать, что Минтимер Шарипович это человек, который очень хорошо чувствует тренды. Берничә телдә белем бирү ул яңа, заманча һәм зирәк яшьләр буынын тәрбияләү генә түгел. Адымнар проекты тагында мөһимрәк мәсьәләләрне хәл итәргә, чикләрне бетергә ярдәм итә. Этот поиск, я вам скажу. Поиск. Во-первых, снять такие вопросы, как, значит, противоречия между родителями, разных национальностей и так далее. Вот по лингвальной школе мы сейчас смотрим, находит общий язык. Почему? Потому что мы там условия. Пожалуйста, изучай русский язык, татарский язык и английский язык. Потребность большая. Да и по желанию еще много сейчас заявлено поступает, китайскую просят. Федераль үзәк ярдәме халыкның яңарыш проектларын хуплап каршы алуы һәм ярдәм күрсәтүе бөтен дөньяга үрнәк. Бу хакта тантанада катнашкан ЮНЕСКО вәкиле Григорий Орджоникидзе дә белдерде. Ваши экспертные знания. Киләсе сессиядә сезнең тәҗрибәгез, бу тармактагы белемнәрегез бик кирәк булачак. Рәхмәт сезгә, Минтимер Шарипович. Мәдәни мирас объектларын торгызучыларга шундый җылы сүзләр тапканыгыз өчен. Такое доброе, проникновенное слово для людей, которые посвятили свою жизнь охране памятников. Планнар тагында зуррак. Казан Изгана иконасы соборын тапшыру, Казан обсерваториясын ЮНЕСКО исемлегенә кертү, мәдәни мирас объектлары буенча башкалада халыкара юбилей сессиясын үткәрү. Алга без булдырабыз дип мы можем дип әйтергә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.